Сәлам дуслар! Сәләт форум 2015-тә гадәттәгечә бәләкәч чатыры эшли. Һәм без ул бәләкәчләргә берничә сорау бирдек. Самат, кайф ничек? Әйбәт. Шәп. Әйбәт. Һә? Шәп. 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 Яхшы. Яхшы. Шәп, алда гел һей, монда рәхәт, шуны бел һей, алда гел һей, моны бел һей. Нәрсә ул сәләт? Сәләт. Ну, ул анда киләләр. Лагерь ул шунда. Ул лагерь. Значит, син эшәнәшәсен. Яхшы, наверное, настроение сәләт ул. Это где отдыхают? Нәрсә ул сәләт? Что такое сәләт, как ты думаешь? Сәләт ул шундый лагерь. Сәләт ул шундый лагерь. Сәләт ул яшьләр өчен оештырылган форум, кая балалар яңа әйберләр өйрәнәләр, дуслар табалар. Кем ул Җәүдәт абый? Ул минем әти белән эштә эшли. Чада табый кеше. Юк, белмим. Күргәнең юкмы? Это кто работает? Кем ул җәдәбый? Җөрәт абый ул сәләтне оештыручыларга оештыручы. Җәүдәт абый ул сәләтне, главный. Палатка, учак. Һәм гитара. Молодец. Молодец. Афәрин. Гитара. Рәхмәт. Алда гел. Алгады. Монда рәхәт. Монда рәхәт. Шуны бел. Туны бел. 8 дөньяда 8. Тугыз. Уа. Сәләт. Уа, сәләт. Кабатламыйсың, дәвам итәсең. Мин җырлыйм, ә син дәвам итәсең. Ярыймы? 8 дөньяда 8. Дөньяда? Сөйләп кит әле, ничек? Сәләт форум узып бара. Уйным, рәхәтләнәм, иешәм. Син кайсы аланга барыр идең? Сәләт рухият яки сәләт раушан? Белмим. Тоя балин. Ну, белмим даже. Раушан. Ни өчен раушан? Ну, просто нравится мне. Раушан. Иң интеллектуаль алан. Сәләт Раушан. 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 Гел Раушанга. Рәхмәт, бир бишне. Афәрин, молодец.